Бүгін Шираттағы саяхат. Біз бүгін бір шәп жерге барамыз. Ошынды жеңіл орын. Не үшін жеңіл екенін сөйлербіз. Быйыл жилек жоқ енді. Шол қияланып жүрсең генә быйыл. Майын шилегі тутырып. Майын шилеген тутырасында бір шилек болып көріне. Ана анда машина келеді тоқта. Кеттің жоқ машина. Тұрғанға шығамыз қазір. Мұнда қорқаныс көшіп жоқ. Ейді. Тезірек анда машина келе. Ана бет енді мынау да тірелді уже. Мынаудан қанша біздің? Ушағына енді. Ағандар екінші саңған шеккенім сейін. Әті шушында шылайған. Оғышар өсі біткенш мұнда? Әтің отыртқан бұларға устроены не екенді? Мұнда шумыртлар нәсегіне жоқ, біз мұнда шумыртларды ауышыдырған. Ішіндәсе баранда, шумыртқа баранда. Ая көп отыртқан енді. Мұнда урман болған бет енді бұл. Урман енді? Бұл қазір ішлемейін дейме бұл кісіген бүтіндей? Ішлемейін. Мұнда қазір аңды нәрселер жоқ, ішеуші жоқ. Шында әті күн сайын жүредірей. Ол күтуі мекен? Ол күтуі. Мұнда әйгісі сыйларды қылмақ. Тук білен әйлендіріп алып тұқаларан ғана сәйбаты сұғандар. Олар шыға алмайлар, еме? Жоқ, шыға алмайлар. Сыйырлар әз екен мен, или олар остарақ мекен? Мұнда үшеу дүктеу, үшеу олтау жейдеу, шуға сыйыр түгіл. Шу қадарлығына сыйыр бұл алмешінде, не қадар оғылға. Оғыл зүр үшін. Құмағанда бұлайында, енді қойдар бақсы үшінде жағы орқанға қояр. Отырғанда вақтылар жандағында қояр. Елға бір барам енді мұнда. Әне іштігінде де бар сыйыр күтуі. Әлі атар олған екен. Мен 5-6 ғана сынекак бір нешікте 5-6 ғана сыйыр бұл алмай бетінде. Ол кішкіне түгіл. Мұнда енді газ. Міне мұнда бегірек көп бұлар. Алар шуай шыға алмайынды міне. Бұл әйбірден шыға алмайынды бұлар. Мұнда 2 түрлі әйбір сұзғанлар. Қызық еме қазір күтуге барасы жоқ ол кішілерді. Анда жилекте жоқтыр енді бұйы. Біз бейдераққа барамыз ана. Күтіп ойыл отырған жерде бар ішер, тегімді кетет олар. Нәшіл ерінің қорсызына барымыз. Мен сыйыр, еңгер отқан хайваным сыйыр мен. Қазір енді өзі бізді тігі әлік сыйыр болғаш. Қазір жоқ бетінде. Жуанылар. Жеміш біртіклер. Моторлар зар сыпқанаға. Мотор сыйырлар. Түслер. Ай, малатсылар, ашап жүрілер. Тігі жолымен нәқ шулай әкіріңіне бардық. Әлі біз даршы кеттік. Бұл жерде түгіл. Әне тігіндері бұл. Мен тігі көрші қызлары. Шай барабыз. Тігі бір шушақ бар айбірді. Әйе, біз әлі тігінде қадар барлық. Аннен тігі толда. Ада қатынлар жияды. Воскресенье келіп, шұқына отырған болғандар. Шіркеулер болмаған же бірара. Мұнда шұқынғаннан. Ола бейірбейдемді бір күнді шұнда келіп, өздерінше дұға қылып отырған болғандар. Сонда шұл жезандар, зіндер бейтелер есінде. Біз шұқ орай біріні көректі. Жылғалы батылар аны. Тәрі жылға, қойшы жылға, әйткенер жылғалы. Біз башта аңламадығы шұқ орай біріне сәкен қорғады тұрады. Ауыл бет шұнды үш пұшмақ, дәу жерде шұлшық тілі. Ояғаның жерге тимей. Ұланты енді олар заманы ол.
Ул бит андай НЛО шикелле түгел, ул какой-то корга шикелле. Инватерлык кыяфәттә була ул. Әйдә мондарак киләле, менә монда ни. Шул әйтәм, шулданрак бар. Чыгыма. НЛО түгел ул нидер йомшагай бер шикелле. Шунда йомшагай бер, и шунда шушып китте ул. И без шунда җылыйбыз, укырабыз. Тегереп көнчүк киттек ана теге таудан. Мен жол шуннан кайтып киттем, бу жакка бармадым. Мен асман шунда булды. Шу куркудан тегереп төштек тә, теге хатыннар янында көне буе җыйдык, җиләк булмады. Ул көнне ая җыла биттек без анда. И бер кеше шамады, авылга кайтам, сиңа сөйлим ишинде, күршегә сөйлим. Юк, үзегезгә генә күренгәндер, тегеләйдер, булайдыр. Бүтән кеше безгә шулай ди. Оказывается, без бәләкәй бит инде. Син ашандыр, потому что мен ондагы әйберне кешегә күренгәнне, сол трактористларның одашканнарын өтеге ни дип кишиләр ингәндә. Хәзергә теге хәзер бит бик сиргәннәрен белгән кеше юк. Элек битен кеше кызлар тракторлар постоянно күбие. Одашканнар име шулай итеп саташтырган аларны шул җинне. Трактористның кем икәнен дә беләдеңме? Мен оныттым инде. Теге җыпал саташкан. Тагын кешеләр күргәләгән микән соңында бер нәрсә? Тагын кешеләр күргәләгән микән бер нәрсәләр? Кызым, авылда бик күп күргән кешеләр монда. Нәрсә күргән? Һәр кемнән кем сорап булса, аны һәр искә алмыйлар инде. Искә алмыйлар. Ну хәзер күрмиләрдер инде. Хәзер күрмиләр. Хәзер әйтеп торам икән, шайтаны кешеләр, шайтаннар кем ул диләр хәзер. Алар төрле кыяфәткә керәләр икән. Битнәне, җәйләнә, мәсәлән, тырнак эченә кирип утыра. Мен мизерга кирә икән, кеше кыяфәтенә керә. Узыннар, нечкәләр, ямьсезләр икән алар. Ой, матур инде. Сез Дагестанга барам дисез. Карагыз мондагы матурлыкны. Дагестан монда сезгә әнә тауларны карагыз. Кече елга таулары. Бүген киттек. Бу сыбызга гаҗы түгелме инде шундый? Сыбызга гаҗ үсәдер монда. Элек зур ялар. Су булмаса. Монда таш борчак, инде җиләк киеп утыра. Инде бу Петровга калмый да кешеләргә. Әле кешеләр бит әле бармаганда кайберләре. Быел барып та тормыйдыр инде кешеләр. Яңгыр жауган. Җиләк юк диләр. Җиргә генә җыйлар алар. Мәсәлән, эшнәк урманнар. Безнең бу җинне җиребездәге җиләк. Җинне җир түгел инде бу хәзер. Җинне җир түгел. Җиннәр монда ишәсеннәр, кеше җирмәгә. Кеше җирмәгән җирдә җирмиләр. Ну кеше барыбер йөри бит инде монда киләләр, әни хәзер күрми. Бер кеше җиннәр, җиннәр артына ине кертә җире хәзер. Дәшән ишиләр. Кешеләр элек күбие, җиннәр дә күбие күренеп йөриләр иде. Хәзер башкача кешене котырталар дисең инде. Инде хәзер компьютерда утырасыңмы? Караманы кара. Менә сиңа шулай җиткән гайбәт карап утырабыз син. Инде. Башын күрсәтте икән, карама. Сериаллар карап утыра. Син гайбәт сөйләнең үзе юк, гайбәт. Шулай котырталар хәзер безне. Рәхәт, яратам да инде шулай җиләк җыярга. Җиләге генә юк. Бар. Җиләге генә ләне күп түгел. Кибеп утыра икән җиләккә. Менә шулай, бүген җиннәр турында сөйләшәбез сезнең белән. Әле әнидән сорармын. Әллә нәрсәләр күргәнме? Бик күп әйберләр белә. Серле сандык сөйетергә кирәк. Бу күргән әйберем буенча инде сырыйлар. Ничек дип әйтим? Әлбәттә безгә кеше шамады бит инде. Без шулай кичкенәләр бит әле мәктәп яшендә. Көн саен җиләккә йөридер, җәй көнне бик яратадыр инде җиләк җыярга. Вайслар шикелле яратам дип сөйләшәм әле. Чөнки үзем бик айыш. Менә шулай барабыз ишендәме? Менә төгәлрәк итеп әйтсәм, таудан тәгәрәп кенә төштек. Җылап беттем, мин шешенеп беттем. Ул көнне чиләкләр белән барган, ул чиләгемне дә түҗенеп торам, мин җылы җиләк җыйдым ул көнне. Әле яңгыр да яуган иде. Без ул көнне шул 3 хатын янына килеп чыктык тауда. Шуларның күтенә тагылып йөрдек көне буе. Көне буе тагылып йөрдек. Алар артыннан гына җыйдык, алар белән генә кайттык. Ул көнне безгә стресс булды.
кайткач инде сөйлейм, эбиге сөйлейм, барсына сөйлейм, бүтүн сөйте көзүгүз гана көрүнгөндүр. Мына ошо айтып битирдилер учу мына. Ничеден мунчага кирдесиң? Мунчада көргөнсүң бит эле. Мунчага кирдим, куяш баяган шак болгон. Сагат магатны киши карап туруу жок. Кирдим да жуунам, жуунам bir zaman меше кышкыра коридорда. Электр лампочкасы бүтүн жерде жанып жалт эткен. Метем меше кирип калган экен, ким мешеси экен бул дедим да, тагын жуунам. Bir zaman дупа-дупа ташлар түшө башлады коридорга. Дим бүтүп ше. Метем, аңладым нәрсе экенин. Хәзер мен мунчада сөйләшәм. Метем, хәзер мен жуунамда чыгып китәм. Әзрәкрәк сабыр итегез, инде аңладым. Кояш байып утыра икән, кояш байган икән дим хәзер. Шуннан хәзер жарар тиз-тиз кыйындым да, жуынган мен кыйындым да чыгып китсем, хәзер ул жанып тора коридорда ни таш юк, ни мәши юк, бер нәрсә дә юк. Метем, мен аңладым мен нәрсә икән. Кояш байган чактан теге мунчага да кирмиләр, каядыр бик җиргә кушмыйлар инде. Кишилер кирип биткән була, сиңа чират калмаганбы? Сәгатне кем белгән кирип биткәч, миңа очередь кирдем инде. По очередь дигәндә, берәү керә, берәү чыга. 12дән соң мунчага кергән була чыгасың. Анасы. 12дән соң кергәнсең мин булып чыга. Сәгат мен 12 кергәнем, 12дә дә шунда булган инде мин. Чыккан чакта теге нигә чыга, менә киенәм дигәндә, теге туман барлыкка килде. Киемдә табып булмый, әллә ак туман барлыкка килде. Ondan sonra teге күзем җымдында сөйләштем тагын. Метем ушырт менеке, метем последний мине саңгысылым урысча татарча торса урысмурча сыйбыл. Урысча татарча сөйләштем тегемдә. Метем һәр мин чыгып китәм. Ondan sonra күзем җымып бераз утырып, бер 3 минут утырганнан ары күзем ачкай бер нәрсә юк, абыкларны киемнәрем алып киендем дә. Киттек, кайтабыз. Җиләкләрне пакетка салдым. Bir banka, bir maynet çiledi. Жидик. Яраткан жерим белән хушлашам. Әле тагын барырга кирәк булыр ала берсе. Мәтрүшкә. Күп кирәкми инде ул әни. Күп кирәкми инде. Аның Коймасын сидәсендә тамагын чәйтесен, моннан да яхшы бер юк. Компрессия нәрсәсен даса шунда куйсаң да койдасы барар бит яхшы нәрсә бу. Ну içeriye генә кирәкмәс аны кем табылмый. Чисен бу аткагы белән. Сарыгыма. Bir sarık kaldı. Bir sarık. İkincisinde bir sarık kaldı. Şunu sadabız. Vəxətdə indi. Vitamin kirek. Sarıqqa da vitamin kirek, bizə də vitamin kirek. Менә шулай җәй көне рәхәтләнеп җиләктән җиләккә йөргән көннәребез безнең. Җенле урынга да барып җитештек әле без. Хәзер инде алай ук җенле булмаса да, барыбер истә калган бер урын.